Лицейнің 4 оқушысы физик культура бойынша бүтін Россия олимпиадасына әзірлене. Мәртәбәлі күш санашулар 8 апрельде Түбән Новгород шәһәрендә узачак. Моңа кадәр алар республика этабында җиңү яулады. 4 человека с нашего района попали на заключительный этап. То есть Тимкина Мария, школа номер 4, Нуриева Алия, школа номер 7, и Шарафиев Адель и Волков Богдан, школа номер 6. То есть для нас это очень такая ответственность большая, потому что в таком составе мы еще ни разу не ездили. Спортчылар арасында физкультура буенча инде 3 тапкыр бүтін Россия олимпиадасында җиңү яулаган Мария Устимкина да бар. Ул 4-нче мәктәпнең 11-нче сыйныфында укый. Ярышларга ныклап әзерләнә, быел да санатмаска исәбе. В этом году я снова участвую в российском этапе. У меня последний класс, и я очень надеюсь стать абсолютным победителем. Это даст мне путевку в будущее. Олимпиаданың практика өлешендә зәй укучылары спорт уеннарында төрле ярышларда катнашып, гимнастика һәм җиңел атлетика буенча үз көчләрен сынаячаклар. Уңышлар сезгә, яшь спортчылар!